укытучы гаиләсендә үскәч, укытучы булырмын дип уйлаган идем, әлбәттә. Башка профессия күрмәгәч, француз теле укытучысы булырмын дигән, хәтта мин беренче уйнаган сәхнә әсәрем француз телендә, у Теремок әсәрендә төлке образы иде. Мин менә шушы профессияга тагын бер очраклы хәл булды. Мин 8нче классны бетергәч, безнең районда иҗади комсомол лагерьлары бар иде, шунда иҗади бер конкурс уздырылды. Шунда миңа менә бер бәләкәй генә мәзәкне чигән булып киенеп, мин беренче урынны алдым, шушы бөтен район күләмендә. Һәм миңа менә кичке Чулман буенда зур итеп ягылган учаклар яктысында истәлекле бүләк тапшырдылар. Һәм бөтен район яшьләре килеп Илсияр, син шул кадәр оста уйнадың бүген. Син актриса булмыйсыңмы? Бәлки син актриса булырсың дип миңа килеп шундый сүзләр сөйләделәр. Шунда инде мин уйлап куйдым, нигә нишләп әле мин актриса булмаска тиеш? Менә миндә шундый фикер килде. Ә мин менә шундый кеше, ул минем характерымда хәзер дә бар. Мине нәрсәдер кызыксындыра икән, миңа шул моментта шуны тормышка ашырырга кирәк. Һәм мин актриса булам дидем. Әйткән сүз аткан ук. Шулай итеп Илсияр 9нчы классын тәмамлауга ук театр училищесына килеп укырга керә. Училищены тәмамлаганда 7 театрдан чакыру килә аңа. Ул Чаллы театрына китәргә уйлый. Көтмәгәндә Тинчурин театрына да чакыралар. Устазлары Мәсгуд Имашев, Асия Хайруллина һәм Илдар Хайруллиннар киңәше белән Казанда кала. Беренче образларын устазы Илдар Хайруллин куйган спектакльләрдә тудыра. Илдар Юзефның «Минем әти Мировой», Фәнис Яруллинның «Сөембикә егет сайлый», Наил Гаетбаевның «Әстәгъфирулла» әсәрләрендә уйнарга туры килә. Яңа язылган әсәрләрдә уйнап, яшь артистка үзенең бар иҗади фантазиясын эшкә җигәргә өйрәтә.